талантлы булган мәктәп укучылары күптән түгел профильле бөтен дөнья олимпиадасыннан кайттылар. Нәтиҗәләр яхшы. Мәскәү командасы татар телен белү буенча ярышларда төбәкләр арасында җиңүче. Бу укучылар һәм укытучылар өчен дә зур шатлык. Шул олимпиадада бик күп кеше булды. Анда 1500 кеше булды. Рәсәйдән, Эмираттан, Төркиядән, һәммә җирдән килде кешеләр, Финляндиядан да. Анда без күп кеше белән таныштык. Анда без һәммәсе белән düz яшәдек. Анда татарча гына сөйләдек. Миңа бик шатландым, что анда татарча бик күп кеше беләдер. Мин үзем татар, и бик яратам үземнең туган телемне, татар телемне, әни телемне. Тантаналы рәвештә чәкчәк чыгару бәйрәмнең иң матур мизгеле булды. Гаиләләргә, милли мәдәният атнасында актив катнашканнарга мәктәпнең рәхмәт хатлары тапшырылды. Кунаклар, катнашучылар, балалар да Сабан туендан канәгать. Дәвамлы булсын иде ди алар. Гөлия Садыйкова, Дина Газалиева, Татар